أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى خير كنا نصيب Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә безгә Әл-Мисак вакытында мин сездән бер вәгъдәләштем, вәгъдә алдым ди. Ягъни ва ашһадахум шәһадәт кылдырттым ди. Аллаһ Субхана Тәгалә мин сезнең Раббыгызмы дип сорадым ди. Калу бәлә шәһиденә. Әйттеләр ди, калу бәлә. Әлбәт, әлбәттә, син безнең Раббыбыз. Әләстү би раббикум дип сорагач, мин сезнең Раббыгызмы дип сорагач, әйттеләр, әлбәттә, син безнең Раббыбыз. Ягъни әл-мисак дигән вакыт. Аллаһ субхана ва тәгаләгә безнең җаннарыбыз вәгъдә биргән вакыт. Ва ахада мин зурияти Адама. Бу Адәм галәйһиссәламнең нәселеннән булачак кешеләрнең җаннарыннан Аллаһ субхана тәгалә вәгъдә ала. Аллаһ Тәгалә әзәлияте белән, үзенең теләге белән, ирадәсе белән бөтен бу дөньядагы без күрә, ишетә торган, тоя, сиземли торган бөтен нәрсәне бар кылучы. Безне үзебезне дә, җаннарыбызны да һәм безнең тормышыбызны да, безгә тиешле ризыгыбызны да Аллаһ Субхана Тәгалә үзе бар кылучы. Әнә Муса алейһиссәламгә әйтә бит, "Я Муса" ди. Син миңа шөкрана кыла торган бул. Я Раббым, мин сиңа ничек якынаем дигән соравына. Ничек мин сиңа якын булыйм икән, я Раббым дигәч, шөкрана кыл ди. Ничек итеп шөкрана кылыйм ди. Гыйбадәт белән ди. Ничек гыйбадәт белән шөкрана булсын, я Раббым? Минем тәнем син бар кылдың. Минем җанымны, я Раббым, син бар кылдың. Шушы тәнемә акылны, акыл хәзинәсеннән син керттең. Нәфесне син яраттың, я Раббым. Шушы сәҗдә кылырга син өйрәттең, сәҗдә кыла торган урынны син яраттың, җирне. Безгә күктән яңгыр яудырасың, җирдән ризыкларыбызны чыгарасың. Минем үземнең бүген сәламәтлегемне алсаң, мин авыру булам, я Раббым, сәламәтлекне бирсәң, шушы хасталыгым китә, сәламәт булам. Минем үземнең бер нәрсәм юк бит, я Раббым, ничек мин сиңа нәрсәм белән шөкрана кылыйм соң дигәч, аңладыңмы шушыны ди. Әлбәттә, я Раббым, аңладым, ди Муса галәйһиссәлам әйтә. Менә шушыны аңлавың Аллаһы Тәгаләгә шөкрана була, ди. Ягъни син үзеңнең үзеңнеке түгел. Синең тәнең Аллаһы Тәгаләнеке, җаның Аллаһы Тәгаләнеке, акылыңны да Аллаһ Субхану Тәгалә биргән, кемгәдер күп иттереп биргән, кемгәдер тузан бөртеге кадәр биргән, әнә тычканнар, күселәргә ризыкларын табыр өчен бер бер бөртек кенә акыл биргән, алар үзләренең ризыкларын табалар. Башка нәрсәне уйлый алмыйлар бит. Адәм баласына менә күпме акыл биргән. Әллә нинди нәрсәләр төзи, әллә нинди нәрсәләр иҗат итә Аллаһының рәхмәте белән. Шуның кебек. Ягъни җаныбызны да Аллаһ Субхану тәгалә бар кылган. Җаныбызны да Аллаһ Тәгалә үзенең җан рух хәзинәсеннән һәрбер туачак балага Аллаһ Субхану тәгалә җанны кертә. 4 ай булгач, әнә беренче бала әни карынында тибеп куя бит. Шул вакытта Аллаһ Субхана Тәгаләнең фәрештәсе җан кертә шушы әни карынындагы балага. Җанны да Аллаһ Субхана Тәгалә бар кылган. Шул җаннардан вәгъдә бер ниндидер ант иттереп, алар белән вәгъдәләшкән, ягъни Әләстү бираббикум, мин түгелмени сезнең тәрбиячегез, мин түгелмени сезне бу дөньяга китерүче дигәч, Әләстү бираббикум, калү бәлә, шәһидне әйттеләр, бәлә диделәр. Әлбәттә, әлбәттә, я Раббым диделәр. Син безнең шушы безне бу дөньяга китерүче, тәрбияләүче һәм без сиңа үзебезнең күпме син безгә вакыт биргәнсең, шуның кадәрек Сиңа гыйбадәттә булачакбыз, син безнең хуҗабыз, без синең колың, диделәр. Ләкин дөньяга килгәч, Аллаһ Субхана Тәгалә ни өчен безгә Я әйюһән-нәс дип мөрәҗәгать итә? Нәс дигән сүз нисиян дигән тамырдан. Нәс инсан дигәннең күпчелек сүзе. Инсан кеше дибез без татарча. Адәм баласына. Нәс дигән шуның күпчелеге. Инсан, нәс дигән төшенчә, нисиятун, оныту дигән төшенчәдән, гарәп сүзеннән, гарәп сүзендә оныту дигән. Яй онытучылар ди. Я юһәннәс. Әй онытучылар, димәк ки, без шушы биргән вәгъдәбезне оныткан булып саналабыз. Фәзкуруллаһа зикран кәсиран. Аллаһ Тәгаләне күп, күп, күп иттереп, күп иттереп зикер кылыгыз ди. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи моның өчен монарга өстәп нәрсә ди? Фәзкуруллаһа хатта якулуна аннака аннаху мәҗнун. Акылдан шашкан бу дип әйтер, әйткәнчә кадәр сез зикер кылыгыз ди. Һәрдаим Аллаһ Тәгалә телегездә булсын. Һәрдаим Аллаһ Тәгалә күңелегездә булсын. Акылыгызда, һәрвакытта. Бисмилласыз бер нәрсә эшләмәгез. Ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расуллаһтан башка йөрмәгез. Бассагыз, утырсагыз, торсагыз, ашарга утырсагыз да. Ашап бетердегезме, Аллаһ Тәгаләгә хәмд сәна, шөкрана кылыгыз. Жатканда Аллаһ Тәгаләне искә төшерегез, торганда Аллаһ Тәгаләне искә төшерегез. Фәсәббихуху букратан ва асилан. Иртән дә, кич тә Аллаһ Тәгаләне тәсбих кыл, я адәм баласы, ди, әй онытучы. Оныттыгыз, бу дөньяга киләбез дә, Аллаһ Субхана Тәгалә рухларны бөтенесен бертигез яраткан. Бөтенесе бертигез Калу бәлә шәһиднә диделәр. Әлбәттә, я Раббым, без сиңа иман китердек, син кушканча яшәячәкбез, диделәр. Бөтенесе бертигез. Ләкин тәнгә, бу дөньяда тәнгә керткәннән соң төрлесе төрлечә була. Төрлесе төрлечә. Кемдер мөмин мөселман була, кемдер көферлеккә китә. Кемдер әдәпле була, кемдер әдәпсез була. Төрлесе. Әнә яз көне ничек? Язның мәүсиме, ягъни шушы язның бөтенесенә дә бер тигез кагыла. Дөньяга бөтенесенә дә бер тигез җил исә, бер тигез кояш, бер тигез җылылык. Һәрбер үсемлеккә. Ләкин шул үсемлекнең бар, алма да чәчәк ата матур иттереп. Шулай ук инде башкасы да чәчәк ата. Ләкин аның җимеше аннан соң нинди була? Бөтенесе бер төсле матур иттереп чәчәк ата. Бөтенесе бер төсле яшел булып чыга үсемлекләр яз көне. Ләкин кайберсе матур булып чыга, кайберсе ямьсез, әче булып чыга. Бер үсемлекнең җимешләрен ашыйсың да, шулкадәр татлы. Икенче үсемлекнең җимешләрен ашыйсың да, ачы, әле агулануың да мөмкин. Теге аю җиләге кебек нәрсә булса. Аю миләше диләрме, бүре җиләге диләрме нәрсә, шуның ишеләр кебек булса. Аның ише агулы нәрсә булса, агулануың да мөмкин. Адәм баласы да шулай ук. Ләкин шуларның арасыннан әнә яз көне кайберсе бөтенесенә бер төсле э, җылы яңгырлар яудыра, бөтенесенә бер төсле кояш, бөтенесенә бер төсле шушы Нәсим дигән җилне истерә, җиңелчә генә җил. Ул җил нишли? Әнә теге ниләрен тарата. Шушы тиешле орлыкларын тарата. Һәм инде араларында шундый бер үсемлек була, корган була. Анарга күпме генә кояш караса да, анарга күпме генә шул нәсим, ләйсән яңгырлары явып, нәсим җилләре иссә дә, бер нәрсәсе үзгәрми аның. Әнә көферлектәге булган кеше кебек. Аларны нәрсә ди Аллаһ Тәгалә әйтә? Аларга хет әйт син, хет әйтмә, аларда үзгәреш юк ди. Иннәлләзинә кәфәрү сәваун аләйһим ә анзартахум ам ләм тунзирхум ла юъминун. Вәгазьләдеңме син, вәгазьләмәдеңме, барыбер ди. Көферлектә, ягъни шушы корган бер агач кебек булса, таш кебек булса. Аллаһ Субхана Тәгалә җаннарны бөтенесен бер төрле яратты. Бөтенесе дә вәгъдә бирделәр. Бөтенесе дә ант иттеләр. Бәлә шәһиднә диделәр. Иман китердек, я Раббым, диделәр җаннарыбыз. Бу дөньяга килгәч, төрле кешегә төрлечә кергәч, әнә төрлечә була. Шул ук лампочканы кабызган кебек. Лампочканы кабызабыз, бер үк электричество килә. Бер лампочка яшел була, берсе кызыл була, берсе чебеннәр пычраткан була, берсенә инде бөтенләй томаланган була. Аннан бернинди яктылык та күренми. Кайсыннан матур яктылык төшә, кайсыннан башка төрле төшә. Шуның кебек адәм баласы да. Аллаһ Субхана Тәгаләдән гел изгелек кенә килеп тора. Әл-Мисакта һәрберсенә дә Аллаһ Тәгалә ул вакытта мукаддәрат дип тә атый ул аны. Әнә шул вакытта Шул вакытта Аллаһ Субхана Тәгалә бөтенебезгә дә тәкъдирләребезне дә билгеләгән, һәрберебезгә дә изгелекне биргән. Карасак, бүгенге көндә бер төсле Аллаһ Субхана Тәгалә бөтенебезгә дә карый. Аллаһ Тәгалә минеке генә дип әйтерлек түгел. Кафырына да шулай ук карый, мөмин мөселманга да шулай ук карый. Ризыкны бөтенебезгә дә бер төсле биргән. Җаннарыбыз бөтенебезнеке дә бер төсле. Акылларыбызны төрлечә биргән. Нәфес тә бөтенебезнеке бер төсле. Ләкин акылны биргән һәм Аллаһ Субхана Тәгалә шулай тәкъдирне кылган. Шуннан чыгып, Аллаһ Тәгаләгә кемдер гыйбадәт ни өчен берсе кяфер, берсе мөселман дип әйткән вакытта, сорау биргән вакытта, чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә шулай бөтенесенә бер тигез биргән. Әнә сезгә яки җәннәт юлынча барасыз, яки җәннәт юлы белән барасыз, яки тәмуг юлына китәсез ди. Акылны Аллаһ Субхана Тәгалә бирде дә, шушы акылга таянып барабыз. Шушы акылны эшләтмәкче булабыз. Кемнеңдер кабынып китми икән, акыл свечасы майланган икән, анарга күпме генә стартерны борса да, аның кабынмаячак ул акыл машинасы. Чистартырга кирәк аның башындагы свечасын. Шуның кебек. Аллаһ Субхана Тәгалә безгә һәрберебезгә дә биргән. Ләкин әл-Мисак, әл-Мисакта әнә Аллаһ Субхана Тәгалә нинди матур иттереп, нинди күркәм иттереп яраткан җаннарыбызны. Һәрбер кешенең кешеләргә карата мөлаемлеге булырга тиешлеген белдергән. Һәрбер кешегә дә әйтә, әнә бөтен нәрсә дә Аллаһ Субхана Тәгалә синең нәфсеңә дә, акылыңа да зыян салуы мөмкин шайтан, ләкин рухыңа зыян сала алмый. Шуңа күрә рухны тәрбияләргә кирәк. Рухани тәрбия бары тик синең Аллаһ Субхана Тәгалә биргән бер рәхмәте белән генә тәрбияләнә. Рухи яктан син тәрбияләнсәң, әнә шушы Әл-Мисакта җаннарың вәгъдә биргән вакыттагы шушы вәгъдәдә тора аласың, әгәр дә руханиятеңне тәрбияли аласың. Руханиятне тәрбияләү нәрсә? Әнә Коръәнне ач, Пәйгамбәребез саллаллаһу сөннәтен ач һәм шуның белән бар. Кара, шунарга ияреп бар. Әнә хәерле кешеләр янында утыр, хәерле кешеләрдән өйрән, хәерле кешеләрдән үрнәк ал. Гыйбрәтне күрәсең икән, кач. Менә рухани тәрбия, рухи тәрбия шул була, иншаллаһ тәгалә. Аллаһ Субхана тәгалә һәрберебезгә дә үзенең якыннары булуыннан насыйп итеп, һәрберебезгә дә Аллаһ Субхана тәгалә хәерлесен, ахырларыбызны хәерле насыйп итсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар.